الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد kişiye derste biz ilaşıp gitkeniyek günah kılışının Allah Teala'nın günah kılgan kişiye Allah Teala'nın iqatı azabı bulaşağı turunda hem gümümen cemiyetkenin de yığıntısı bulaş şu günah kılıdan indi hem bugün alıp getiririz günahlarının türleri turunda. Çünkü bizden günahlarımız bir türlü derecede gene tugel. Alimler şu günahını indi iki türge böldüler. Birisi indi zor günahlar, yaki oğlu günahlar deyip de aytalar indi. Hem indi ikinci türü indi kişi günahlar, yaki indi kaybiravlar vak günahlar deyler indi. Ama lakin indi mında alimler arasında şulay hilaf бар инде. Алар әйтәләр, ярамый ди гынахларны менә булай бүләргә инде зурга кешегә ди. Чөнки Аллаһ Тәгалә бөек зат һәм аның каршында инде бу кичкенә генә гынах дип инде гынахка җиңелчә карау була дип. Шуңа күрә кайбер гынахлар хәтта инде тыйып та чыктылар мондый бүленешне. Әмма ләкин күпчелек галимнәр инде гынахларны аердылар инде. Зурга һәм кичкенәләргә. Чөнки моның инде аларның төпле дәлилләре бар. Алар моңа инде иң беренче Аллаһ Тәгаләнең сүзләрен китерделәр инде, аятларны һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең инде хәдисләрен китерделәр инде. Һәм шулай ук белергә тиешбез, менә бу изгелек кылганда да, мәсәлән, әле генә намаз укыдык бит, ястү намазы. Менә безнең Аллаһ каршында шушы намазыбызда Аллаһ türlü әҗерләрен бирә. Кемгәдер бик күп әҗер бирә шушы намаз укыган өчен. Кемгәдер инде Аллаһ Тәгалә бик әз генә әҗер савап бирә. Кемгәдер гомумән әҗер савап бирми. Ни өчен? Кешенең ихласлыгына карый, хушуклыгына карый. Күпме җиренә җиткереп укыдымы ул бите фарызларын, сөннәтләрен, яки инде салкынча гына карадымы. Һәм менә шулай гынахларыбызда инде карала. Bir kişiye indi bir türlü gene indi günah yazılmay. Kayber kişiye indi Allah Teala kimgadir indi mecburilep kılıngan günah mesela Allah Teala indi kişiye indi yazılmay. Kimdir unutulup yalışıp yazılsa bunday kişinin şulay Allah Teala indi kişire yaki umumen günah yazılmay. Kim indi bile turib g'ilemin bulup da indi bir tekabürlenip yaki yüzü kiriligi arkasında indi günahını işleyken indi bunday kişiye indi күбрәк гынах языла. Һәм менә шушы гынахларның инде язылуы да төрлечә була Аллаһ каршында инде. Һәм белеп китерә кирәк, менә бу галимнәр нинди дәлилгә инде дәлилләнеп, шушы зур һәм кече гынахларга бүлделәр инде. Иң беренче инде каян галимнәр әйтеп алалар, зур гынахлар барлыгын моңа безнең Ниса сүрәсенең 31-нче аяты дәлил булып тора. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйткән: إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم ди. Әгәр дә ди тыелган зур гынахлардан саклансагыз ди, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтәме, сезнең башка ялгышлыкларыгызны, ягъни кичкенә гынахларыбызны инде Аллаһ Тәгалә кичерербез ди. Менә бу беренче безнең инде дәлил булып тора. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди искәртеп әйтә, әгәр дә ди без тыйган зур олы гынахлардан тыелсагыз ди, саклансагыз ди, нәрсәгез дип башка гынахларыгызны инде, ягъни кичкенә гынахларыбызны инде ярлыклабыз, гафу итәрбез ди. Менә монда Аллаһ Тәгалә шарт итеп куя зур гынахлардан тыелуны, саклануны. Менә бу инде беренче безнең төпле дәлил булып тора. Безнең инде зур гынахлар барлыгы турында һәм кичкенә гынахлар барлыгы турында инде. Һәм икенче дәлил Наҗм сүрәсенең инде 32-нче аятында шулай Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Аллазина яҗтанибуна кабаирал исми вал фавахиша илля лламам" ди. Хак мөмин зур гынахлардан һәм фахиш эшләрдән сакланырлар ди. Инде кичкенә гынахлар эшләсәләр инде Аллаһ Тәгалә инде гафу итүчән ди инде. Һәм менә бу шулай безнең инде дәлил булып тора. Хак мөминнәр инде шушы әгәр дә гынахлардан, фахиш бузык эшләрдән инде сакланырлар ди. Инде кичкенә гынахларын инде Аллаһ Тәгалә инде кичерер ди. Һәм менә бу безнең ике төп дәлил булды инде аяттан, Кураннан инде һәм монда инде сөннәттән Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм кайбер хәдисләрен шулай ук карап китербез. Беренче хәдис Муслим җыентыгында килә инде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән: "Ас-салату вал-хамс
والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات ما بينهما إذا اجتنبت الكبائر دي. 5 vaqt namaz dey. 5 vaqt namaz kişi okuyken hem bir cuma'dan 2 cuma, mesela kişi cuma'ga barıp qaytdı. Hem indi ikinci cuma'ga barayken şu aralarında bulgan indi şu kişi günahlarını indi. Hem Ramazan ile Ramazan, bir Ramazandan ikinci Ramazan mukassiratu ma beynehuma illa iza ijtenebet kebair dey. Eğer de zor günahlardan dey tıyılayken, yarak bulayken dey Allah Teala indi şu 5 vaqt namaz okugan arkasında hem cuma'dan 2 cuma arasında bulgan günahlarımızı bir Ramazandan ikinci Ramazanга алар arasında bulan günahlarını indi zor günahlardan tıyılsa da Allah Teala gafu etedi. Менә бу инде шулай дәлил булып тора. Менә бу шарт итеп куя, зур günahlardan tıyılsa, алар arasında, шушы гыйбадәтләр arasında bulan кичкенә günahlarını indi, кичкенә хаталарыбызны Allah Teala gafu итә, сөртә. Һәм икенче инде дәлил булып тора, шулай Müslim cihantında kile tıran hadis Ma min muslimin tahduru salatul maktuba feyuhsinu udu'aha ve ruku'aha ve sucuduha illa kana lahu keffaratu lima mada minez-zunub ma lam ya'ti minel kebair. Eğer de birer Müslüman kişisi de cemaatke kilip şu farz namazın okuyken de cemaatte hem tiyişinçe taharatını alıp kilse de tiyişinçe jirine jitkirip ruku'an kılsa da hem jirine jitkirip secdesin kılayken de mana bu mıngarşı bulgan indi günahların da gafu etedi. Eğer de indi zor günahlardan tıyılgan bulsa da. Ne bu şulay delil bulup tura. Eğer de biz jirine jitkirip taharatı bizni alabız iken hem farz namazın okuyubuz meşitke kilebuz iken şu namaz okuyanda tiyişinçe indi hakkın ötüyübüz iken rukuk'nun hakkın birabuz iken tiyişinçe secdenin hakkın birabuz iken jirine jitkirip indi rukuk secdelerin kılabız iken bizning şu namazdan namazga bulgan yalgışlıklarımızı ve günahlarımızı indi Allah Teala gafu etdi. Eğer de biz zor günahlardan indi tıyılgan bulsak, saklangan bulsak indi. Менә biz ayttık mında vak günahlarını indi gafu etdi dediğime. Mında indi galimler iskertip ayta. Менә şu nişik hadislerde kile eğer de bizning vak günahlarımız gafu etile biz çistaranabız. Şu vak hatalardan indi kichkina günahlarımızdan eğer de biz ihlastan şu ibadetlerini jirine jitkirip biti farzların, sünnetlerin Peygamberimiz öğretkençe ütesekkine ihlas ravuşta Allah Teala gafu etdi. Eğer de bizning şu namazlarımızda mı, urazalarımızda mı, bütün türlü başka ibadetlerimizde eğer de bizning ihlaslık yok iken, yaki jirine jitkirmeybiz iken ibadetlerimizni, bizning bu ibadetler sebep bula almay, bizning kichkina günahlarımızны gafu etildi bizge. Şuna göre әле min namaz okuyumuna gafu etilem dep yürürge yaramay. Çünkü en başta biz tekşirige tiyiriz. İhlasma min şu ibadetni kılganda. Min bunu jirine jitkirip bütün şartların ötep, tügel etip ibadetimni kılanma. Eğer de şulay iken, bu sebep bula bizning vak günahlarımızны indi kişirüge yarlıklawыбызга. Lakin kirisinçe bula iken indi yaki riya kıranda Яки янда тахаратны jirine jitkirip almayбыз, яки янда рукугыбызга хакын бермейбиз, тизгенә чүп кенә менә булабыз, яки сәҗдәдә теге тавыклар җимшуккан шикелле тиз генә итеп хакын бермейбез икән, бу вакытта инде Аллаһ та кабул итмәсә, мондый гамәлләребезне jirine jitkirмәсә инде безнең гафу ителми бу гөнаһларыбыз. Шуңа күрә менә игътибарлы булырга кирәк, гыйбадәтләребезне инде jirine jitkirеп инде нитергә кирәк, эшләргә кирәк. Hem indi aytırga kerak, mana bu sahabalar vaqtında mana bunday amallarni, mana bu farz, mana bu sunnat deb bo'lib bo'lmagan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdi ekan, ishlagiz yoki ko'rdilar ekan payg'ambarimiz biror amalni ishladi, ular ani ishlarga umtildilar, ishlarga tirishdilar. Hozirgi kunda bizning nishak, bu sunnatkina bit ali deymiz, bu makruhkina jingil qaraymiz. Ammo lekin sahabalar ular olay tugil. Onların imanları şunda kuvvetli idi. Birer amel işlerge emir ettikken, onlar onu qarab turmay. Sünnet mi bu, farz mı bu? İşlilerge. Biz gene hazırkında bik jingil qaraybiz.
кул селтибез. Монысы эшләмәсәң дә була, бәре сөннәт кенә бит инде дип. Һәм шулай гынаһ мәсьәләсендә дә алар шундый иде. Алар карап тормыйлар, бу зур гына, бу кече гына. Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям ярамый дисә, алар калдыралар. Хәзерге көндә инде без әзрәк инде зәгыйфлек аркасына нишлибез? Бу кечкенә генә гынаһ инде дип, җиңелчә карап, кайбер кечкенә генә аларны инде эшлибез. Һәм эшләвебезне инде дәвам итәбез. Һәм менә моны да инде кисәтеп әйтте Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям. Бу безнең Муснад имам Ахмад җыентыгында килә, хәсән дәрәҗәсендә хәдис: "Иякум ва мухаккаратуз зунуб", "Фа иннахунна яҗтами'анна 'аля ар-раҗули хатта юһликана". Сакланыгыз ди, сак булыгыз ди кечкенә гынаһлардан. Чөнки ди, әгәр дә шушы кечкенә гынаһлар инде җыелып барса ди, бу ди һәлак итәчәк шушы кешене ди. Һәм менә Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям хәтта менә монда кечкенә гынаһлардан да безне кисәтте. Чөнки кечкенә гынаһлар инде җыелып барып, зур гынаһка әйләнеп, яки инде безне һәлакәткә юлыктырырга мөмкин. Һәм кайбер галимнәр әйтте, кем инде белә торып инде кечкенә гынаһлыгында дәвамчылык итә икән, һәр вакыт аны кылай икән, бу зур гынаһ дәрәҗәсенә күтәрелә ди. Һәм күрә, менә монда да бик сак булырга тиешбез. Һәм инде галимнәр әйттеләр, ничек соң без кечкенә гынаһ белән зур гынаһны аерабыз? Без әйттек бит, ике төргә бүленә дип. Монда инде безнең инде Ибн Аббас әйтә, радиллаһу анһу инде сахаби инде зур гынаһны ди, без ничек беләбез ди? Әгәр дә Аллаһ субхана ва тааля җәһәннәм белән куркытты икән, берәр аяттәме яки Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям инде җәһәннәм белән куркытты икән, бу беләбез инде зур гынаһлар төркеменә керә. Әгәр дә инде берәрне Аллаһның ачуы була дигән, ачу белән куркыту була икән, бу бер билге булып тора, бу безнең зур гынаһлар төркеменнән. Яки ләгънәт белән. Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям әйтте икән, Аллаһтан ләгънәте була шундый кешегә дип, шушы гынаһны санап китә икән, бу инде галимнәр моны кертәләр зур гынаһлар төркеменә инде. Яки берәр газап, шундый кешегә каты газап була, шундый кеше шундый газап кисерәчәк дип инде хәдисме, берәр аятме инде күрәбез икән, бу инде безнең дәлил булып тора, бу инде зур гынаһлар төркеменә керә. Яки инде мондый кеше бездән түгел, яки анда мондый кеше инде имансыз, менә шундый сүзләр була икән инде, бу безнең инде шулай дәлил булып тора зур гынаһлар төркеменә. Һәм шулай әгәр дә җәза булса, менә бу дөньяда да шушы гынаһны кылган кешегә җәза каралган икән, мәсәлән, беләбез бит, зина кылган кешегә анда кайсынан да камчы белән кыйнау, кайсынан да таш ату, яки карак кешегә кулын чабу, менә шундый бит дөньяда да кайбер шундый карарлар бар безнең динебездә инде. Менә шушындай җәзага тартылу бар икән бу дөньяда да. Бу шулай күрсәтә, дәлил булып тора инде зур гынаһның, бу гынаһ зур гынаһлар төркеменә керүенә инде. Әгәр дә инде менә шушындай санап киткән инде куркытулар булмаса, галимнәр әйтә инде бу безнең инде кичкенә гынаһлар төркеменә керә инде. Әмма ләкин нәрсә дидек? Biz zor günahka kirmişik, kişkine günah bulsa da biz аңа bu vakkına kişkine günah dep kararga tiyiş түгелбез. Çünkü jıyılıp barıp, eğer de biz davamçılık kılsak, ol bizning zor günah derecesine көтәрергә mümkün. Hem jıyılıp barıp bizning işe halak itirge mümkün. Hem galimler indi şuşu zor günahlarını indi sanaganda şulay xilaf, Rusça aytsa разногласица indi. Karşılık tuğa. Birden fikre kilelmiler zor günahlar nişasın ol degende. Kayber avlar ayta 7 türlüğüne var. Kayber alimler ayta 70 türlü. Kayber alimler ayta 700 türlü günah var. Kayberler aytanın çiksiz sanı yok diler. Tügaligine bilgili sanı yok. Hem şuna göre mena biz indi kilesi dersten indi ola başlarбыз. Şuşu zor günahның инде birinci иң коркыныч дәрәҗәсе, аннары инде икенче, өченче, шулай итеп инде күпме инде вакыты җитәчәк. Шушы зур гөнаһларның киң таралган инде галимнәр үз китапларына язып калдырган инде. Кайсына ачыктан ачык дәлилләр бар. Без бөтен шушы белгәнен инде галимнәр безгә язып калдырганын инде өйрәнеп китәчәкбез инде. Һәм инна Аллаһ субхана ва тааля безгә тәүфыйк һидаят берсен, шушы зур гөнаһлардан да тыелып, һәм шулай кеше гөнаһны да инде бу вак кеше гөнаһ дип кенә карарга түгел,
Аннан сакланырга язсын, чөнки ничек бер галим әйткән бит, сез дә гөнаһның кешелегенә карамагыз ди. Сез дә карагыз, нинди бөек затны тыңламавыгызны ди. Нинди бөек затның сез хакын бузуыгызны карагыз ди. Чөнки әгәр дә безнең күзебездә берәр гөнаһ вак булып күренә икән, бу вак кына гөнаһ дип карыйбыз икән. Әмма ләкин бу вак гөнаһ Аллаһ каршында бик зур булырга мөмкин. Һәм шушы вак гөнаһ дип кенә безне һәлакәткә илтергә мөмкин. Шуңа күрә һәр вакытта да уйланыйк без, кемне без тыңламыйбыз, кемгә каршы без гөнаһ кылабыз, ни бөек затның без кануннарын бозабыз, һәр вакытта да истә тотыйк. Һәм инде тәүфик хидаят бирсен, Аллаһ субхана ва тааля безнең зур мәгълүм гөнаһ кылудан саклый күрсен инде, һәм шушы гөнаһлардан инде сакланып без җәннәтләргә керергә насыйп әйләсен инде. Һәм шушы белгән гөнаһларыбызны иң беренче үзебез кисәтеп, аннары калган якыннарыбызга кисәтеп, аларны да инде шушы җәһәннәм утыннан инде һәм шушы бу дөньяда да бәхетсез тормыштан сакларга насыйп әйләсен. Субханака ва бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля ант, ва астагфирука ва атубу илейк.